Мен Ислам Калимуллин, әлбәттә, минем өчен беренче урында ул әлбәттә җыр, сәхнә тормышы, гастрольләр. Ләкин бу проектка да мин ялгышына килеп эләкмәдем, чөнки мин Казан театр училищесында укыдым һәм актерлык осталыгы нәрсә икәнен бик яхшы беләм. Беләсезме, күңелдә бар иде шундай, менә шундый проект булса, шунда чакырсалар, мин дә үземне сынап карар идем дигән фикер бар иде күңелдә. Аллага шөкер, мин бу проектта һәм Алла бирсә үзебезне сынап карыйбыз инде. Мин монда бер текә егетне уйныйм. Үзем андай булмасам да, роль на сопротивление дип әйтәләр бит инде урысча. Һәм бик әйбәт кенә, бик көчле генә тәҗрибә булачак минем өчен. Миңа калса, нинди уңай фикер белән башлыйбыз, әйме? Димәк, шулай булырга тиеш. Менә әйбәт дип уйлыйм һәм җаным тәнем белән шуңа держу кулачки ничек була татарча? Шулай булсын. Әлбәттә, кешегә ошаячак, бу бик тә кызыклы проект. Мондай әйберләр бездә татарларда юк иде. Комедийный шундый бик кызыклы гына сериал булачак, Алла бирсә.